Кызыл автобуслар йөри җитез. Троллейбус чыбыкка мөгез кашый һәм иренеп җәйнең шелләсендә минем кырга килеп кеше ашый. Тонык пыяламда йыртык игълан, фатир сата кемдер гараж, берәү инде өченчесен тарта. Ташлый төпчек һәм мәгънәсез караш. Шаурмасын тәмләп ашый студент, канәгатьсез түти тора басып. Килә авыратлап ашыкмыйча әби. Тормыш тәҗрибәсен иңнәренә асып. Алар килә, алар карый, алар көтә. Күкрәгемә тула сулыш кебек. Алар тора, алар каргый, алар китә. Ыгы-зыгы мыштым сугыш кебек. Алар китә, мин калып басып. Җәен, көзен, кышын кар буранда. Әгәр Казан бер зур әсәр булса, мин бары тик өттер бу романда.